Чекишев исеміндегі премия лауреаты Ирек Кенжебулатов. Йөрәк хәтере поэмаһы авторы. Әгибәнең ижадына арналган альбомда һәм быел дөнья күргән истәлектәр китабын төзүче. Бүта якташлары, әдәбият һөючесе, ил хәтерен хөрмәтләүче бүта ватандашлары бу исеменнән олы рәхмәт. Сәхнәгә рәхим итегез. Борын безнең атай-олатайларыбыз хаҗга барган һымак, ошо бөек шәхесте тудырган, ил инәһен тудырган Күгәрсен yerine, büyük Күгәрсен халкына рәхмәт укырга, улар алдында баш иергә дип килдек. Без бүген иртәнге сәгать 11-дән бирле берһеннән-бере югары кимәлдә үткән 3нче байрамда катнашып, канатланып яшәйбез, йөрибез. Сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең артабанда ошылай яхшы итеп эшләй белгән, матур итеп байрам итә белгән халыктың артабан һәр эш көне байрам мак үтүен теләйм.
Бахыр түгел мин. Туз минен үземә кәрәк. Бер нимә лә эшләтмәйем. Кайтмайм мин. Ярга якын барма, яңы. Бирешмә, емеш. Кил, якынрак кил ярыма, куркма. Мин һине таныдым. Һин олы егет. Шулай шул. Бүген мин һиңә туз килтердем. Суакайнәйгә апарып бир. Ул һиңә һагыз кайнатыр. Һагыз сәйнәһәм, асыгыл бөтә ул. Рәхмәт. Рәхмәт һиңә олы егет. Рәхмәт. Мин ютыммын. Яшәрмен мин. Таңырыган. Күздәй. Йөрәгемде. Parlap dağına parlap, otta
Ар ектім мисәуіне уным тай ектім. Ай, ай, балам, қыз балам, қыз балақайымды қызғанам. Ай, ай, балам, қыз балам, қыз балақайымды қызғанам. Тайдарының хәлін толаты білмей, қыз баланың хәлін ят білмей. Ой, ой, балам, қыз балам, қыз балақайымды қызғанам. Ой, ой, балам, қыз балам, қыз балақайымды қызғанам. Қойғы хәсрәт күнә көрәйкен, туған йұрттан кеткес қыз балам. Ой, ой, балам, қыз балам, қыз балақайымды қызғанам. Ой, ой, балам, қыз балам, қыз балақайымды қызғанам. Әйдәгез, ошо илаһи мәлдә күңелдәребезгә Зәйнәп Биишева исеме менән бәйле ике хакыйкатьне күңелдәребезгә һеңдерәйек әле. Уның береһе булай булыр. Зәйнәп Биишеваның башкорт халкын берләштерүсе көсе. Башкортстанда Зәйнәп Биишеваны белмәгән бер авыл, бер кала юктыр. Бына ошо хәл үзе генә әле язучының бөек тәрбияви көсе турында һөйләй. Ул буны ниндәйдер кушулар белән эшләмәгән. Ул кешенең күңеленә кергән үзенең әсәрләре белән. Беренче класста укыган баланан алып, Башкорт дәүләт университетында укыган студентларга, яшәгән аксакалдарга тиклем бөтәһе Зәйнәп Биишева исемен ишетү белән бөтен бер күренеште башкорт халкы турында уйлай. Минем уемса, Зәйнәп Биишеваның иң зур каһарманлыктарының бере бәлки шулдыр. Икенче бер хакыйкать, ул булай булыр. Зәйнәп Биишевага табигать искиткеч зур талант биргән. Әмма шул ук вакытта уга искитерлек акыл да биргән. Ул акыл ияһе. Ул үзенә мәңгелек һәйкәл итеп емеште иҗат итте. Емеште, башка бер кемдә түгел. Ул хатын-кыз образын иҗат итте. Ни өчен? Чөнки Зәйнәп Биишева аңлаган, бары тик хатын-кыз гына башкорт халкын киләчәккә алып барусы, башкорт халкын күбәйтүсе, уны матурлаусы, унга янырысы. Карагыз әле, ни тиклем тәрән уйланган концепция.